Йылдан-йыл волонтерлык темасы һәм яхшылык кылу яшьләр арасында популярлаша бара. Бүген яшь буынның күбесе өчен волонтерлык, мохтаҗларга ярдәм итү заманга иярү түгел, йөрәк кушуы буенча эшләнгән игелек. Бу атнада Соба гимназиясе базасында районыбызның иң актив волонтерлары белән очрашу, алар арасында бәйге үтте. Быелның 15 ноябрендә районыбызның иң актив волонтерларын, волонтер отрядларын һәм отряд җитәкчеләрен барлау максатыннан яшьлек яшьләр үзәге, район балалар иҗат үзәге белән берлектә волонтер булуы шәп дигән бәйге игълан иткән иде. Аның кысаларында катнашучылар үз хезмәтләрен яктырткан эшләрен тәкъдим иттеләр. Гимназия базасында нәкъ менә финалга чыгучылар очрашты. Соба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов волонтерлык хәрәкәтен тормыш позициясында активлык, җаваплылык һәм изге гамәлләр кылган егет-кызларга рәхмәт хаты белән акчалата премия тапшырды. Алар арасында районыбызның төрле мәктәп укучылары Алмаз Сабиров, Флүзә Хамитова, Камиля Ахмадуллина, Азалия Нуриева, Ильвина Габделхакова, Сабина Искандыровалар бар. Волонтерство белән 4 ел шөгыльләнәм. Кыш көне әбиләргә кар көрәшергә булышабыз, пакетларны алып кайтабыз, юлдан чыгарга булышабыз. Бу грамотаны миңа шул әбиләргә, зурларга, өлкәннәргә булышкан өчен бирделәр. Миңа волонтер булырга бик ошый. Мин шат кеше булышкан вакытта минем күңелем күтәрелә. Миңа шулай ошый, бик каты ошый. Әбиләргә булышам, кар көрим, өйләрне җыештырам. Су алып киләм мин чишмәдән. Бу эш миңа күңелгә ниндидер рәхәтлек бирә. Мин бик шат, шайтып йөргәнемә. Волонтер отрядларының иң яхшы җитәкчеләре дә бүләкләнде. Алар Майя Танасева, Рафига Шакирова, Рәзина Абдуллина, Нәфисә Җиһаншиналар. Безнең мәктәптән 6 укучы килде. Активистлар һәм сәхнәдә дә без бүген чыгыш ясаячакбыз. Визитка күрсәтәбез безнең оешманың. Безнең мәктәптә волонтерлык эше оешкан төстә бара. Балалар өлкән буын вәкилләренә, иләренә барып, булышалар, хуҗалыкта ярдәм итәләр. Һәм инде районда оештырылган чараларда да алар актив катнашалар. Чакырган җиргә баралар. Мин волонтер буларак мәктәп балаларын җыеп, оешмаларга барам. Рафига Раштина әйтеп киткәнчә, без өлкән буыннарга барып булышабыз, кар чистартабыз, иләрен җыештырырга булышабыз. Аннары без хайваннарга булышабыз, агачлар утыртабыз, мәктәпнең территориясын җыештырабыз һәм безне чакырган чараларга катнашырга киләбез. Теләсә нинди игелекле инициатива барынан да элек үз-үзеңә хөрмәт уята. Моның өчен изге гамәлләр кылырга, кешеләрне яратырга кирәклеген укучылар яхшы белә. Хәзер актив рәвештә алдынгылар хәрәкәте дә эшли башлады. Аның турында хәрәкәтнең Соба районы буенча кураторы Илнар Хаҗиев сөйләде. Движение первых бу инде исеме яңа булса да укучылар. Менә бит монда күбегез пионерия хәрәкәтендә булган кеше шулай бит. Инде өлкәннәрне әйтәм, наставникларны, остазларны сезнең. Һәм күбегез сезнең инде кем булгыз, наследниклар шулай бит истабарлар. Һәм менә бу безнең алдынгылар хәрәкәте, татарча движение первых, ул димәк исеме яңа булса да, ул инде безнең өчен яңа хәрәкәт түгел. Шара барышында Сәләтле балалар мәктәбе, Шәмәрдән лицейы, Соба, Явылаштау, Измә урта мәктәбенең волонтер отрядлары визит карточкаларын тәкъдим итте. Солнце и земля, чтобы знать природные законы. Есть наука, экология, давайте вместе с вами на все вопросы отвечать. Полезную науку очень важно изучать. Районыбызда волонтерлар хәрәкәте авыр хәлдә калган кешеләргә ярдәм итәргә теләүче 987 актив һәм инициативалы кешене берләштерә. Җир йөзендә рәхәт тормыш игелек кылудан башлана.